Бүгін жымға 24 апрель эфирда Соба телевидениесі. Атна информацион студиясында мен Райля Галявина эшлейм. Хайырлы кеш, иңгелек шығарылышыбызның мөһим темалары турында қысқаша. Коронавирустан соқланып, үз изоляция режимі дәвам итә. Райондашларыбызға бу чорны катлаулануларсыз имин шартларда уздыруны таләп итеп, район башлыгы турыдан-туры эфирда чыгыш ясады. Пандемияға каршы районыбызның күп фатирлы йортларында дезинфекция ясалды. Бу атнада җирле үз идарә хезмәткәрләре һөнәри бәйрәмнәрен каршылады. Илне кулашлаган коронавирус йогышлы чиренә бәйле рәвештә үз изоляция режимы дәвам итә. Әлегә ул 30 апрельгә кадәр озайтылды. Кемдер өйдә, кемдер эштә. Халыкта вазгыятькә карата сораулар туып кына һәм әйтергә кирәк, һаман сайын артып та тора. Җавапларны күпчелек җитәкчелектән ишетергә тели. Бу атнада Дулкын радиосында туры эфирда Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннеханов һәм район прокуроры Зөфәр Абитов чыгыш ясады. Толарақ біз әзірләгән хәбәрдә. Бүген Дулкын радиосы студиясында Соба муниципаль район башлыгы Рәис Нургалиулы Миннеханов һәм район прокуроры Зөфәр Мәүлит-улы Абитовлар килде. Без инде көн дәвамында сезгә алар белән очрашу хакында бәян итеп торган идек. Студиябыз кунаклары бу минутларда микрофон алдына киреп урнаштылар. Хәерле кич, исәнмесез, кадерле кунакларыбыз. Хәерле кич, хөрмәтле радиотыңлаучылар. Хәерле кичләр. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, бүген без кабаттан студиябызда нәкъ менә шушы составта очраштык. Бөтен дөнья буйлап чир, вирус йөри. Аның турында юк дип әйтергә безнең телебез әйләнми. Ул бар һәм әле ул йөри. Вирусны ничек бетерергә? Аны ничек итеп юк итәргә, аңа ничек итеп балта чабарга? Бөтен илебез һәм бөтен дөнья галимнәре бу хакта уйлыйлар. Бу хакта без Россия каналларыннан ишетеп торабыз. Әні тапкач та әле күпме тикшерәсе, аның белән сынау үткәрәсе бар. Шуңа күрә без бүген ил башлыкларын тыңлап, бары тик өйдә утырырга тиеш. Республика халкының өйдә утыр үз изоляция режимы шартларында яши башлаганына бер айга якын вакыт тулып килә. Күпчелек аны мәҗбүри рәвештә эштән туктап өйләрендә уздырды. Шул ук вакытта хезмәтләрен дәвам итүчеләр дә бар. Масса күләм бердәм рәвештә өйдә калу мөмкин булмаганын барыбыз да беләбез. Бүгенгә кадәр яшәү тормыш өчен беренчел ихтыяҗ тудырмаган эш урыннары, сату алу нукталары, хезмәт күрсәтү өлкәләре барысы да диярлек ябык. Законодательство үзгәреп тора һәр вакытта. Законодательство дигәндә инде бу безнең Татарстан Республикасы министрлык кабинеты карары чыгып тора, үзгәреп тора. Бүгенге көндә төзелеш өлкәсендә эшләргә ярый, авыл хуҗалыгында эшләүчеләр, непрерывный производство дибез без аларны, алар бүгенге көндә эшли, аларга тыю юк. Шулай бүгенге көндә чәч тарашларга дибез инде аларга тоже рөхсәт кирде бит. Медицина, хокук саклау органнары аларны әйтеп тормам инде мин, дәүләт хезмәткәрләре алар басыда эштә. Бүгенге көндә көтәбез шушы автосервис өлкәсендә эшләүче кешеләргә рөхсәт булыр дип ышандырып торалар инде бүгенге көндә. Шулай итеп, әкрен-әкрен үзгәрешләр бар. Сәүдә өлкәсендә эшләүче кешеләр мин табыр мәртәбә искәртеп китәсем килә. Ул инде беренче чиратта аптека һәм дә продовольственный товар сата торган кибетләргә шикләү юк. Һәм инде промышленный товарлар сатучылар, әгәр дә кибетнең күләме площадь дибез инде 100 квадраттан да ким булса, әгәр дә алар бүгенге көнне көнкүреш беренче кирәк-яракларын сата торган 23 наименование ул барысы дәүләт тарафыннан утверждать ителгән шушы товарларны саткан чиракта алар эшләргә мөмкин. Коронавирустан саклануның иң үтемле ысулы булып өйдә калуны хуплый белгечләр. Бигрәк тә читтән кайтучылар белән аралашу даирәсен булдырмау мөһим. Район башлыгы тыңлаучыларга бу хакта кат-кат кисәтте. Районыбызда чит илдән кайткан кешеләрнең бүгенге көндә юк инде, алар 14 көннәре узды һәм инде Аллага шөкер авыртучылар булмады. Бүгенге көндә безнең иң беренчеләрдән тикшерүдә торалар, ул кемнәр булган якын бу коронавирус белән авыртучылар янында һәм инде менә шушы Мәскәү һәм
Санкт-Петербургтан кайтучылар. Туры эфир барышында халыктан төрле эчтәлектәге сораулар булды. Җитәкчеләр аларның һәр кайсына закон кысаларында җавап бирде. Күрше районнарда һәм Казан шәһәрендә 3 һәм аннан да күбрәк балалары булган гаиләдә тәрбияләнүчеләр, мәктәп укучылары продукция белән тәэмин ителде. Бу безнең районда каралганмы? Ул бирелер микән? Байлар сабасыннан 3 бала анасы Шәмсетдинова шушындый сорау белән мөрәҗәгать итә. Районда мондый чаралар пока безнең кулланылмый, чөнки аның өчен күпмедер законодательный базада булырга кирәк. Үзебездә норматив актлар кабул итәргә кирәк. Шуңа күрә пока мондый чараларны именно нинди күләмдә кемгә бирелә икәнен без соңрак җиткербез халыкка. Район башлыгы шулай ук туры эфир вакытында урынбасарлары, җирле җитәкчелек, авыл җирлекләре башлыклары белән видео элемтә режимында аралашты. Халык сорауларын шунда үзләренә тиешле җитәкчеләргә юллап җаваплар да алынды. Дистанцион уку кайчан бетә дигән сорауга район мәгариф идарәсе башлыгы Илфат Шакиров бу уку чиреген шушылай онлайн укып тамамлыйбыз дип җаваплады. Ата-аналарны борчыган тагын бер сорау апрель аена балалар бакчаларына взнос түләүләре. Икътисад буенча бүгенге көндә безнең балалар бакчасына кемнең балалары йөри, алар инде тиешесен түләп баралар, взносны. Кемнең балалары йөрми, алар түләми торганлар. Үз изоляция режимында өйдә калучыларны хезмәт урыннары, хезмәт хаклары саклану буенча сораулар да күпләрне хафага сала. Бүгенге көндә кем хезмәт куймый, бюджет учреждениеләрдән ниләрдә ул сакланып бара. Кайда инде эшләмиләр, безнең ул бар предприятиеләргә льготный кредит биреп, то есть процентный кредитны биреп, алар инде минимальныйны түләү. Bundan аша безнең тоже кем инде эштән киткән, һәм инде шунда расланган, аларга да шулай ук ул 3 ай түләнеп барылачак. Дәүләт безне калдырмас, да дөрес, безнең бүгенге көндә самозанятыйлар, кем бүгенге көндә эшли алмый торганнары бар. То есть бүгенге көндә таләпкә эшләргә тиеш түгелләр бар. Эплар буенча вопрос бар. Алар икесе буенча безнең президентыбыз мөрәҗәгать итте дәүләткә. Һәм мин уйлыйм, шишләр ул, потому что анда шишелмичә калмый торган әйберләр булмас дим. Бу бөтен дөнья проблемасы. Да, дөрес, әз булыр, но булганда да бүген рәхмәтле булып яшәргә кирәк. Ширне шигендерү, саклану чараларын көчәйтү максатларында профилактик чараларга зур әһәмият бирелә. Хокук сагында торучылар, Роспотребнадзор хезмәткәрләре тарафыннан рейдлар, тикшерүләр даими алып барыла. Техникада йөрүчеләр дә, җәяүлеләр дә игътибар үзәгендә. Үз изоляцияны үтәмәгән чиракта протоколлар төзелә. Бу административ кодексның 20.6 прим 1 статьясы буенча каралган. Статьялар бик зур күләмдә штрафлар күзәтте бозган өчен 1000-нән 30,000-гә кадәр или предупреждение булырга мөмкин. Бар төрле күләмдә штрафлар, барысы гәрдә бүген цифрларга килсәк, 60-тан артык кеше, гражданнар җавапка тартылды бу таләпләрне үтәмәгән өчен. Штрафларның күләме 6000 дә бар, 7000 дә бар, 5000 дә бар, предупреждение дә бар инде. Бу штрафларны безнең суд тарафыннан салына. Суд бөтен нәрсәләрендә истә тота инде. Бар исерек килеш үтәмәүчеләрдә бит әллә кая чыгып китеп, исерек килеш машина белән идарә итүчеләр бар. Аларга инде штрафларның күләме бик саллы дип әйтергә кирәк, бик зур. Бүгенге көндә барыбызны бер генә сорау борчый. Булай өйдә утыру кайчан бетә? Көндәлек тормышка кайчан кайтабыз? Коронавирус кайчан бетәсен мин әйтә алмыйм. Яли аны беркем дә әйтә алмыйдыр. Но бөтенебез тырышсак, ул бетәчәк. Инде андый ширләр дөньяда булгалаган. Һәм инде мин яңадан әйтәм. Вакытны артка чиктереп булмый. Һәм үлгән кешене торгызып булмый. Калган бөтенсен дә шишеп була.
Моның өчен тырышырга кирәк. Бар да үтә дигән гыйбарә халкыбыз иҗатында тарихлар дәвамында ал тасма булып бара. Бу мәкерле вирус мисалында да аның шулай булырына ышанасы килә. Әлегә өйдә калып, кушканнарны бердәм үтәп, үзебезне, әйләнәбездәге кешеләрне сакларга кирәк безгә. Булган яңалык хәбәрне иң элек татарча язарга кирәк. Аннары сезне барысы да укыячак. Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов республиканың масса күләм мәгълүмат чаралары вәкилләре белән очрашуда шулай дип әйтте. Бу аралашуда видеоконференция элемтә режимында без дә катнаштык. Әлфия Мәбәрәкова хәбәрендә шул хакта. Кичә Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов Татмедиа агентлыгына килде. Коронавирус таралу белән бәйле шикләү шартларында журналистларның эш тәртибе белән танышты. Ул Татмедиа бинасындагы редакцияләрнең эшчәнлеген карады, алар белән әңгәмәләр корды. Аннары онлайн режимда районнарда эшләп килүче район газетасы редакторлары, телерадиокомпания директорлары, шәхси газета чыгаручылар һәм интернет челтәрләрендә эшләүчеләр белән аралашты. Аларга мөрәҗәгать итте. Хәерле көн барыгызга да исәнмесез. Добрый день, уважаемая пресса. Очень рад, что сегодня есть такая возможность. Вот посмотрели, какие преобразования, какие программы, как идет сегодня работа в современных условиях, современные вызовы. Ну и мы сегодня переживаем не самые простые времена. У нас наложились несколько проблем сразу в одно время. Это и экономические проблемы. Они связаны, во-первых, с самоизоляцией, с приостановкой работы многих компаний. Но и в то же время к этому добавка, связанная с ценой на нефть для нашей страны, для нашей республики. Это очень большая проблема. Без сабалылар президент сөйләгәннәрне игътибар белән күзәттек. Бик җиңел чор түгел. Бер үк вакытта берничә проблема бергә өелде. Изоляция, күп кенә компанияләрнең эше туктатылу белән бәйле икътисади проблемалар бар. Барлык юнәлешләрдә дә иң мөһиме дөрес, объектив мәгълүматлар бирү диде президент. Уңышлар һәммәгезгә дә эшегез җиңел түгел. Бүген көндә бик рәхәт түгел. Ну, заманалар шундай, мин уйлыйм бер ай ярым булырмы бу хәлләр әйтеп булмый. Әле бүген көндә эш җайга салынды дип әйтә торган түгел. Ширле кешеләр арта, без аның изен югалта башладык, каян килеп чыкты, ничек килеп чыкты. Шуңа күрә без күрәбез, кешеләр сакланмый, кешеләр бу куркынычны әле аңлап бетерә алмыйлар. Шуңа күрә сезнең аша, сезнең фикерләрегез белән бу кешеләргә инандырырга кирәк, үзләрен сакларга тиешләр. Рәхмәт сезгә, большое спасибо. Дөньяда коронавируска бәйле вазгыять бик катлаулы һәм борчулы булса да, авыл хуҗалыгы тармагында көндәлек, шулай ук сезонлы эшләр үз вакытында башкарылып килә. Бу атнадагы аяз көннән файдаланып, мишән хуҗалыгындагы эшләр белән танышып кайттык. Тулырак Гөлшат Галиәкбарова сөйли. Мишан хуҗалыгында быел язгы эшләре 2898 гектарда башкарылырга тиеш булып, көзге культураларны тукландыру һәм тырмалау 611 гектарда, күп еллыкларны тырмалау һәм тукландыру 750 гектарда башкарылган. Язгы сабан культураларын 1166 гектарда чәчү планлаштырыла. Мишан хуҗалыгының 450 гектарлы тимершык ягы басуында җаваплылыгы шикләнгән Саба җәмгыяте механизаторы Васил Галимуллин Джон Дир трактор белән тырмалау эшләре башкара иде. Трактор 2004 елга ук булса да 22 метрлы тырмалау агрегаты өр-яңа һәм ул кыр эшләрен тизрәк башкарырга мөмкинлек бирә. Бу 22 метрлы өр-яңа агрегат, әле без моны тагып кына чыктык, шул Мишәнгә килдек инде, Урта Сабада эшләп карадык да. Менә бу хәзер соңгы басуны киләбез инде, без монда тау башыннан 460 гектар була. Менә бу якта бүген битер алсам, көнне 2 сменага 250 гектарны эшләп була.
Васил абый 2004 елда эшли башлаган әлеге трактор шушы көнгә кадәр һич сынатмыйча эшли. Хезмәттәше Булат Габделхаков белән килешеп эшлиләр. Хезмәт күрсәткечләре дә начар түгел. Дөрес, яңгырлар һәм температураның түбән булуы бу атнада кырларда бар куәткә эшләргә мөмкинлек бирмәде. Кыр эшләре иртәрәк башлануга карамастан, төп эшләр гадәттәге срокларда башкарыла. Яңа Мишен авылында урнашкан терлекчелек фермасында кышлату чорын яхшы гына чыкканнар. Терлек азыгы җитәрлек. Йолышкы сау залында 324 баш сыер көнгә 3 тапкыр савыла. Хәзерге вакытта көнлек савым бер сыерга уртача 20 килограммга якын тәшкил итә. Һәм көнлек савымның җәйге чорга күчкәндә арта баруы да куанычлы хәл. Бүгенге көндә кышында бик матурына чыктык, чөнки безнең малларны ашатырга җитәрлек күләмдә азык әзерләнде, җитәрлек күләмдә синаж, силос, салам һәм печән. Бүгендә шул азыкларны ашатып, икенче уңышка хәтле җитәрлек азыкларыбыз бар. Яз җитү белән ферма биләмәләрен тәртипкә китерү, терлек тракларын ремонтлау эше дә башланып киткән. 60 баш яңа туган бозауга исәпләнгән ремонт заман таләпләрендә искә алып башкарылачак. Авыл хуҗалыгында эшләүчеләр өчен хәзер бигрәк тә кызу эш вакыты. Коронавирус гына килеп җитмәсен. Бүгенге көндә иң борчыганы шул. Бу көннәрдә коронавируска каршы профилактика максатларында Бойлар сабасында, Шәмәрдән икшермә авылларындагы күп фатирлы йортларда дезинфекция ясалды. Бу эшне район ветеринария берләшмәсе белгечләре башкарды. Туларак Гөлназ Вахитова сөйли. Күп фатирлы йортларга дезинфекция ясау чарасы Бойлар сабасында башланып китте. Белгечләр бер көндә 42 йорт табылды. Иң күбе исә Шәмәрдән бистәсендә биредә 56 йорт бар. Ветеринария берләшмәсе табиблары һәм белгечләре барысында зарарсызландырды. Иң элек без Фатих Кәрим урамындагы 22нче йортта булдык. Монда 32 фатир исәпләнә. Дезинфекция башланганчы кисәтү максатыннан белгечләр һәр фатирның кыңгыравына басып халыкка хәбәр итә. Аннан соң гына эш башлана. Дезинфекция ясауда кулланган сыекча кеше сәламәтлеге өчен зыянлы түгел. 10 литр суга 2 тимә хлор салына. Йогышсызландыру башкарылганнан соң 2 сәгать дәвамында астма чирәм хлорга аллергия булган кешеләр сакчылык чарасын күрергә тиеш. Шунысы кызганыч, кайбер шәмәрдәнлеләр арасында хәлне аңлап кабул итмәүчеләр дә очрады. 2 сәгать чыгасы түгел. Карагызлар, менә 2 сәгать көтәм, мин юлга чыгасы бар. 2 сәгать чыгасы түгел дип үләргә эшләгәндә. Малайның эштән кайтасы да. 30 килограммга якын бу җайланманы көн узын күтәреп йөрү җиңелләрдән түгел. Барысы да халык куркынычсызлыгы өчен. Бу эштә без үзебез теләктәшлек, ярдәм күрсәтергә бурычлы. Кеше без аудан әйттек инде. Була кешеләр кайбер кеше каршы кибә, кайбер кеше каршы килми. Без команда шу автобус булмаска кешегә файдага дип әйтик, зыянга түгел. Şu qarşı kibişi kişiler de var, qarşı kibişi. Biz kişiye әйбәт кенә аңлатып чыгабыз башта. Но biz авайдагын biz полиция хезмәткәрләренә аудан әйтеп куйдык. Сезнең менә бүген Сабада ясыйбыз, бүген Шәмәрдәндә ясыйбыз дип. Сельский поселение бар әйтеп куйдык. Кеше сотрудникларыбыз булса, полиция хезмәткәрләре булса, әйбәт дип кешене бәреп булмый. Тимер юлның икенче ягында урнашкан йортларның күпчелегендә без өлкән яшьтәге кешеләр белән очраштык. Барысына да яхшылап аңлатып, аларга да өйдән чыкмый торырга киңәш ителде. Исәмсез дезинфекция подъезды бара безнең 2 сәгать часы түгел егезәмәме? Подъездда кеше юк, сиптерү җайланмасының тавышы песиләрне дә качарга мәҗбүр итте. Ишек, тоткалар, ут сүндергечләр, домофоннар, култыксалар, почта тартмалары берсе дә онытылмый. Ясауның сәбәбе инде шушы коронавирусны булдымы? Бездә дезустановка бар. Шулар белән без әзер любой вакытта инде эпизод ситуация чыга, без шундый вакытта ясарга әзер. Ничә кеше эшли бу эшне? Безнең бу эшне 3 кеше эшли, 3 дезустановка белән 3 кеше эшли. Шәмәрдәннән соң Икшермә авылындагы 3 күп фатирлы йортта йогышсызландырылды. Билгеле булганча, һәр йортта яшәүчеләр арасында дежур тору тәртибе бар. Халыктан пандемия вакытында чисталыкны тәэмин итеп торырга, еш кагыла торган урыннарны даими дезинфекцияләргә киңәш ителә. 21 апрельдә муниципаль хезмәткәрләр һөнәри бәйрәмнәрен, җирле үз идарә көнен билгеләп үттеләр.
Бүгінгі көндә безнең районда бу җаваплы тармакта 118 кеше эшли. Алар арасында хакимият вәкилләре, муниципаль берәмлекләр җитәкчеләре, вәкаләтле органнар депутатлары бар. Җирле үз идарә эшчәнлеге республиканың ныклы үсешенә нигез, тотрыклылык һәм алгарышның гарантиясе булып тора. Бүгенге чыгарылышыбызда авыл җирлекләре башлыклары коллегаларын бәйрәмнәре белән котлый. Ихлас теләкләргә без дә кушылабыз. Районыбыз тормышында армый-талмый уңышларга ирешеп, эшләргә, яшәргә булсын сезгә. Хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучы дусларыбыз. Безнең җир үзәкләр көнен бәйрәм ителде. Шушы җир үзәкләре көне белән эшләүче хезмәткәрләрнең барчагызны да бәйрәм белән котлыйм. Илләребез тыныч булсын, күкләребез аяз булсын, һәр вакыт халыкка хезмәт итәргә язсын. Инде җир үзәкләре эшләүче хезмәткәрләр безнең иң беренче бурычлары булып тора, халык белән эшләү, шулай ук инфраструктура, социаль-икътисади үсешне үстерү, халыктан килгән наказларны үтәү булып тора. Инде сатыш-алу җирлеге башлыгы буларак үзебезнең җирлек белән таныштырып үтәсем килә. Безнең барлыгы 400-дән артык хуҗалык, 1100-дән артык кеше яши. Аллага шөкер, җирлегебез көннән-көн үсә, матурая, яңа йортлар салына, юллар төзелә. Барлык уңайлыклар тудырылган. Җирлегебездә халык, безнең җирлектә халык бик яхшы, тырыш халык, уңган халык яши дип әйтәсем килә. Бик зур рәхмәт. Кабаттан барчагызны җир үзәкләре органнары көне белән тәбрик итәм. Ветераннарыбызга, эшләүчеләребезгә бәхет-шатлык, сау-сәламәтлек, илләребез тыныч булып, күкләребез аяз булып, һәр вакыт халыкка хезмәт итеп, матур итеп яшәргә язсын. Инде илебездә безнең үз самоизоляция бара. Шушында изоляциядә булучы кешеләргә өйләребездән чыкмыйча, үзебезнең сәламәтлегебезне саклап яшәргә язсын дигән теләктә калам. Барчабыз да исән-сау булып, бәхетле яшәргә язсын. Һәм чыгышымның соңында үземнең яраткан җырымны башкарып үтәсем килә. Ак күлмәк элешия, үсә чишмә янында, хуш исене тарата, чәчәк аткан чагында. Хуш исене тарата, чәчәк аткан чагында. Эх, бер җырлыйк әле чия күләгәсендә, үзәкләрмен үзәсен елмаеп көләсендә. Эх, бер җырлыйк әле чия күләгәсендә, үзәкләрмен үзәсен елмаеп көләсендә. Бәйрәм белән дусларыбыз, сәламәт булыйк. Хәерле көн. Бүген 21 апрель Россия Федерациясе күләмендә 2013 елдан башлап җирле үзидарәләр көне буларак билгеләп үтелә. Шушы форсаттан файдаланып, үзебезнең Тимершык авыл җирлеге эшчәнлеге турында бераз таныштырып китәс килә. Безнең Тимершык авыл җирлегенә Бишавыл, Тимершык, Кызылмиша, Күйек, Мингәр, Сабай авыллары керә. Барлыгы 837 хуҗалыкта 1524 кеше яши. Безнең Аллага шөкер җирлектә халыкның көнкүрешенә, яшәешенә барлык мөмкинчелекләр тудырылган. Ул инде берсеннән-берсе яңа социаль объектлар дисеңме. Шулай ук инде үзебезнең җирлектә эшләп килүче оешмаларның күплеге, анда инде һәрдаим эш урыннарының булдырылып торуы, булар барсы дагы халыкта, гомумән җирлектә уңай атмосфера тудыра. Безнең инде шулай ук җирлектә яшәү өчен яшьләргә күп мөмкинчелекләр тудырылган. Үзебезнең әйткәнчә спорт объектларда гөрләп тора. Шунлыктан инде үзебезнең җирлек тормышы көндәлек үсеш кичерә. Безнең инде моңа тәргиш булып инде бигрәктәге инде яшьләребезнең шушы үзебезнең җирлектә төпләнеп калулары, шулай иттереп инде демографик вазгыятьнең уңай якка тотырып шушы демографик вазгыятьнең яхшы булуы нәтиҗәсендә безнең инде социаль объектларыбызның матур эшчәнлеге, булар барсы да инде җирлек тормышына уңай йогынты ясый. Безнең инде менә хәзерге вакытта самоизоляция чорында яшибез шулай бит. Бу инде халык өчен сынау чынлап торып тагын инде шушы форсаттан файдаланып инде безнең халык мөрәҗәгатьләре барыбер кимеп тормый. Ул инде көндәлек яшәеш булгач халык мөрәҗәгатьләре артып тора. Җирле үзидарә органнары бүгенге көндә дәгән шушы халык мөрәҗәгатьләрен үтәү, аны гамәлгә ашыру нигезендә үзенең эшчәнлеген башкара. Без инде бүгенге көндә халык белән турыдан-туры очрашулар алып бармыйбыз. Үз изоляцияләү режимы булгач инде
күбесенчә телефоннан, шулай ук социаль челтәрләрдән аралашабыз. Шуның белән халык мөрәҗәгатьләрен, халык сорауларын, аларның тәкъдимнәрен кабул итеп, көндәлек чишелешләр ясыйбыз. Шушы җирле үзидарә көне уңаеннан файдаланып инде үзебезнең тармакта эшләүче, үзебезнең җирле үзидарә өлкәсе белән бәйле булган бүтән ветераннарыбызны, хәзерге вакытта эшләүче үзебезнең коллегаларыбызны чын күңелдән шушы җирле үзидарә көне белән котлыйсым килә. Саулык, сәламәтлек, алдагы тормышларда дагы исәнлектә, семья бәхете белән матур итеп, тыныч шартларда, тыныч тормышта яшәргә язсын дигән теләктә калам. Халыкка инде чынлап торып тагын шушы авыр самоизоляция чорын матур итеп кенә үткәрик. Алла бирсә, дөньялар алга таба җайланыр дигән теләктә калабыз. Хәерле көн, хөрмәтле райондашлар. Бүгенге вирус белән бәйле вазгыятькә карамастан, безнең район буенча да, авыл Курсабаш авыл җирлеге буенча да планлаштырган эшләребез дәвам итә. Монда төзелеш һәм башка төрле план буенча эшләр эшләнә. Шулай ук инде халык белән тыгыз элемтәдә торып эшлибез. Аларга бер дә кирәкмәгәнгә инде өйдән чыкмаска өндибез. Өлкән яшьтәгеләребезгә безнең волонтерлар билгеләп куйды. Алар кирәкле продукцияны алып кайтып бирәләр. Алда әйтеп киткәнчә инде эшләнү буенча бүген инде һәрберебез беләбез, безнең профессиональ бәйрәм җирле үзидарәләр көне. Шушы бәйрәм уңаеннан инде минем барлык коллегаларымны һәм бу өлкәгә катнашып булган кешеләрне котлап итәсем килә. Аларга барсына да инде телим нык сәламәтлек, гаилә иминлеге, борчусыз көннәр һәм зур уңышлар. Бөек җиңүнең 75 еллыгы якынлаша. Сугыш чорының утлы һәм дәһшәтле еллары артта калса да, ул безнең хәтерләрдән җуелмый. Бөек Ватан сугышы һәм аның кайтавазы тарих битләрендә саклана. Җиңү бәйрәме якынлашкан бу көннәрдә Россия Федерациясе оборона министрлыгы тарафыннан Хәтер юлы акциясе гамәлгә ашырыла. Аңа безнең сабалылар да бердәм кушылды. Хәтер юлы проекты Россия Федерациясе оборона министрлыгы белән берлектә Россия Федерациясе президенты тарафыннан расланган ватанны саклаганда һәлак булганнарның истәлеген мәңгеләштерүгә юнәлдерелгән. Монда катнашу өчен гаиләләренә сугыш кергәннәргә шәхси альбомнарын барлап, әби-бабайларының утлы еллар фотоларын, яу кырыннан язган хатларын хәрби комиссариатларга җибәрергә кирәк булды. Бу эш 20 апрельгә кадәр дәвам итте. Һәм менә шушы җыелган барлык материаллар Хәтер юлы галереясында Россия кораллы көчләренең төп гыйбадәтханәсе комплексы территориясендә мәңгеләштереләчәк. Әлбәттә инде анда безнең Саба районы ветераннары исемнәре дә урнаштырылыр дип көтәбез. Моның өчен Саба һәм Теләче районнары буенча хәрби комиссариат халыкка мөрәҗәгать итеп, сугышчан батырларын барлап, истәлек фотоларын, мәгълүматларын җинады. Бүгенге көнгә безнең район буенча барлыгы 670 сугышта катнашучы кеше турында информация базага утыртылган. Райондашларыбыз батырларыбызны барлауга бердәм кушылган. Бу эшкә Саба ветераннар советы рәисе Расих Сабиров аеруча зур өлеш кертә. Шулай ук мәгариф идарәсе мәктәпләрнең дә активлыгын билгеләп үтәргә кирәк. Мәгълүмат җиткерәсе килгән кешеләр үзләре дә алып килделәр, хат белән дә җибәрделәр. Хәтта безнең Дулкын радиосы аша ишетеп, якын тирә күрше районнар да бу эштә актив катнашты. Бу мәгълүматлар
турында сез сайтка кирип карый алачаксыз. Безнең илдә һәр гаиләдә диярлек сугыш ветераны, оборона предприятиеләре хезмәткәрләре, Камалыштагы Ленинградта яшәүчеләр бар яки булган. Алар турындагы хәтерне мәңгеләштерү өчен кораллы көчләрнең үзәк музей экспозициясенә 33 миллионнан артык документ, шул исәптән сугышта катнашучыларның фотографияләрен урнаштыру планлаштырыла диелгән мәгълүмат бар. Галереяда Бөек Ватан сугышында катнашучыларның исемнәре, фотографиялары, пиксель технологияләре нигезендә тәкъдим ителәчәк икән. Һәм инде киләчәктә монда килүчеләр фамилиясе, туган елы, чакырылыш, шулай ук башка мәгълүмат буенча Бөек Ватан сугышында катнашучылар турында фотография һәм белешмә таба алачаклар. Хәтер юлы 1418 көн һәм төн истәлеге итеп 1418 адым тәшкил итәчәк. Ул халкыбыз күңеленең һич тә тутыкмас вә күгәрмәс саф вә раушан көзгесе булды. Әле дә шулай һәм киләчәктә дә шулай булыр. 26 апрельдә татар халкы үзенең бөек шагыйре Габдулла Тукайның туган көнен билгеләп үтә. Саба Тукайны укый, Саба Тукайны онытмый. Социаль челтәрләрдә шушы исем астында райондашларыбыз шигъри чыгышлары белән бүлешә. Бу хакта Диләрә Җаббарова хәбәрендә. Быел бөек шагыйребез Габдулла Тукайның туына 134 ел тула. Татар шигъриятенең иң якты йолдызын әсәрләре аша искә алыйк. Тукай иҗаты җиһанга ям, яктылык чыганагы, яшәү көче беркеп, җирне, күңелләрне җылытып торучы мәңгелек кояш кебек үзенә бер илаһи көчкә ия. Аның шигырьләре моңлы бер җыр кебек, гасырлардан гасырларга күчеп, күңел кылларын тибрәндерә, еларга да, көләргә дә, уйланырга да мәҗбүр итә. Әйтәле күбәләк, сөйләшик бергәләп, бу кадәр күбешеп, армыйсың син ничек соң тормышың, ничек көн күрмешең, сөйләп бирче төзеп, табалам соң ризык. Мин торам кырларда, болында, урманда, уйныймын, очамын, якты көн булганда, иркәли һәм сөя, кояшның яктысы, аш булады миңа чәчәкләр, куш исе. Тик гомерем бик кыска, бары бер көн генә, бу яхшы рәнҗетмә һәм тимәс миңа. Иртә дөнья җанлана, мәшрик ягы аллана, кояш чыгып нурлары төшеп җиргә ялгана. Яктыра кала ураннар, кырда якын урманнар, таулар, баглар, бакчалар, нурга гарык булганнар. Дөньяда яхшы җырдан да олырак сәнгать юктыр. Ни өчен дисәң, җырда туган телнең иң затлы, иң тәмле, иң хисле, иң моңлы сүзләре бергә җыела. Туган тел, матур тел, әткәмән кемнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Иң элек бу тел белән әнкәм бишектә көйләгән, аннары төннәр буе әткәм хикәят сөйләгән. Туган тел һәр вакытта ярдәмең белән синең кечкенәдән аңлашылган шатлыгым, кайгым минем. Габдулла Тукай татар халкының бөек шагыйре буларак бар җиһанга таралган. Аның күренекле шүрәле һәм су анасын, кызыклы шәкертен кем генә укымаганда, туган телен кем генә җырламаган икән. Җәй генә исә һавада, мин суда көйнәм йөзәм, чәчлектә уйныйм, чулам, башым белән суны сөзәм. Бер тел төштем, карасам, бер куркыныч тора калмада. Әйдәл апай, өйрән син, артаянда тор. Аuma, туп-туры тор, тез утыр, яхшы утыр. Ник азаплыйсың син мине, мин бит әле кечкенә, мин туганга тик 2 айла булыр, я 3 кенә,
Yok, kerakmi? Men öğrenmem. Benim oynaysa kerak. Şu bunlarda yatasam, şunda oynasam kerak. Ey, Юләр Махмай, тырыш яшьләй, зурайга җай сызу, картаеп кайткач буыныр, эш белү уңайсыз ул. Теләсә кайсы милләтне милләт иткән ике төп нәрсә бар. Аларның беренчесе туган тел, икенчесе милли ки, милли моң. Габдулла Тукай сүзләренә җырлана торган туган авыл, бәйрәм бүген, әллүки, тәфтиләү җырларыннан башка татарны, аның күңелен һәм рухын күз алдына китереп буламы? Хәзер архив материалына да күз салыйк әле. Татар бәхете өчен мин җан атармын. Татар бит мин, үзем дә чын татармын. Кыска гына гомере эчендә милләтенең бөек шагыйрене әверелгән Габдулла Тукай иҗаты еллар, гасырлар кичкән саен үзенең кыйммәтле асылын югалтмый, бәлки киресенчә арттыра гына. Тукай исеме телгә алындымы, күңелгә бер сорау килә. Шундый кичкенә, гади, үзе дә яклауга мохтаҗ авыл малае ничек соң милләтенең улпат затына әверелгән? Ирексездән бик еракка татар халкының изелеп, ләкин шул ук вакытта азатлыкка омтылып яшәгән тарихи чорларына күңел барып тоташа. Тукай халкының шул изге хыялларын чынга ашыручы. Иҗаты белән 1886 елда Арча районы Кушлавыч авылында дөньяга килеп, кечкенәдән ятимлек ачысын татыган шагыйрь бала чагын кулдан кулга йөреп, Сасна, Өчиле, Кырлай авылларында уздыра. Башлангыч белемне Кырлай мәдрәсәсендә ала. Булачак шагыйрь Җаек, хәзерге Уральск шәһәрендә яшәүче туганнарында да тәрбияләнә. Татар халык иҗатын һәм язма әдәбиятын җентекләп өйрәнә. Гарәп, фарсы, төрек, рус һәм башка халыкларның әдәбиятлары белән таныша. Үзе дә беренче шигырьләрен иҗат итә. Типографиядә, газет, журнал редакцияләрендә эшли. 1905 елгы революция дулкыны белән әдәбиятка килеп кергән әдип монда җәмәгать эшлеклесе, журналист, тәрҗемәче һәм шагыйрь булып формалаша. Габдулла Тукайның гомере кыска була, әмма шул вакыт эчендә дә ул балалар өчендә күп санлы әкият поэмалар, шигырьләр, мәсәлләр иҗат итеп калдыра. Бу әсәрләр балалар тарафыннан да хәзер дә яратып укылалар. Сөекле шагыйребез ямьле апрель айларында дөньяга килсә дә, шул ук җиһанга яшәү алып килүче айда аның яшь йөрәге тибүдән туктый. Гомумән, әдипнең иҗатына хөрмәт белән караучыларның күп булуына күңел сөенә. Димәк, әдәби мирасыбыз ышанычлы буын кулына тапшырыла. Тукай яшәгән, яши һәм яшәячәк. Аның белән бергә телебез һәм милләтебез дә югалмас. Сиям шүмеш кебек борыныңны жаным, гашык булдым, тәмам бетте мәҗәлем. Җанышым, ах, иләк авызыңны үпсәм, ни кайгы, инде мин шул чакта үлсәм. Эй, мәхәббәтсез, лыгырды шунда юкна, үзеңдә килмәгән җир бердә юкмы? Ачуланма сәнә гайни җамалым. Сине мин кимсетеп әйтмим лә җаным. Синең төсле матур кызлар сирәк бит. Хатын алсак, иләк шүмеш ирәк бит. Сине алсам шүмешле һәм иләкле, буламыш акча туздырмак кирәкми? Без бәхетле, без Тукайлы халык. Тукай безне кеше итте. Тукай безне телле итте, безне дөньяга танытты. Без Тукайыбызга рәхмәтле. Бу атна менә шундый яңалык хәбәрләре белән үтеп бара. Вакыйгаларның нинди борылышалуын атна информацион программабызның киләсе чыгарылышында яктыртырбыз. Хәзер ифтар вакытын җиткерәбез. Бүген Рамазан айы уразасының беренче көне. Дин кардәшләрне улуг айыбызга аяк атлау белән котлыйбыз. Тоткан уразаларыбыз кабуллардан булсын. Бүген авыз ачу 19 сәгать 8 минутта. Иртәгә сәхәр 1 сәгать 19 минутта тәмамлана. Бездән айрылмагыз, җырлы бүләк тапшыруында очрашырбыз.